Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 50-дан 12 йортында капиталь төзекләндерү аркасында шәһәрдәшләр акчаларын янда калдырачак. Җылылык һәм кайнар су өчен ничек азрак түләргә? 200-га якын татар теле укытучысы яңа белгечлеккә укыды. Мөгаллимнәргә бүген дипломнар тапшырылды. Чаллыда беренче тапкыр Печән базары фестивале үтте. Аның иң кызыклы мизгелләрен Ләйсән Ханова күзәтте. 50-дан 12 йортында инженер шелтәрләрен капиталь төзекләндерү бу йортта яшәүчеләргә кайнар су һәм җылылык өчен акчаларын янда калдырырга ярдәм итәчәк. Ремонттан соң 1 куб метр кайнар суның бәясе уртача 10 сумга арзанрак булачак. Төзекләндерү барышында сөлге киптергечләрне һәм радиаторларны да алмаштыралар. Инженер шелтәрләрен бу дәрәҗәдә бер йортта да төзекләндергәннәре юк әле. 50-дан 12 йортында Гүзәл Габдуллина булып кайтты. Казначейлар гаиләсендә радиаторларны һәм сөлге киптергечне алмаштырулары гаҗәпкә калдырган. Үзләре дә ремонт ясарга планлаштырган, әмма акча ягы кысан булгач гел сузып килгәннәр. Наверняка они уже все забитые, старые, новые. Мы их собирались сами это менять, но, правда, не с деньгами пока было это. Но все равно в самый раз. Жылыту җайланмаларының куллану вакытлары чыккан инде. Яңа торбалар урнаштыргач фатирларда җылырак булачак. Батареяларга температураны кило җайланмаларында куялар. Кайнар суда да акчаны янда калдырып булачак. Подвалларга бойлерлар урнаштыралар. Здесь установят бойлер. После установки нового оборудования, подготовка холодной, горячего водоснабжения будет уже здесь в подвале непосредственно. Готовится с холодной воды, и стоимость 1 кубического метра уже снизится на отопление 17 миллионов 475, на горячее водоснабжение 5 миллионов 500 тысяч. Был запланирован капитальный ремонт. Мәгълүм булганча, быел төзүчеләр ремонт эшләренә соңрак кереште. Шуңа да төзекләндерү эшләрен җылылык бирү сезонына кадәр тәмамлау мөһим. Шәһәрдәшләрдән подъездагы игланнарга карата игътибарлы булуларын, кирәк вакытта өйдә торуларын сорыйлар. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 1 октябрьдән республиканың күп функцияле үзәкләре эш расписаниесын үзгәртә. Белгечләр дүшәмбедән шимбәгә кадәр генә эшләячәк. Бүгенге көндә 5 һәм аннан да күбрәк тәрәзә булган үзәкләр көн саен эшли. Яңа расписание Казан, Чаллы, Түбән-Кама, Әлмәт, Яшелүзән бүлекләрендә гамәлдә булачак. Татар теле дәресләренең саны кимү сәбәпле быел безнең шәһәрнең 198 укытучысы яңадан һөнәри әзерлек узды. Курслар Чаллы дәүләт педагогия университетында үтте. Татар теле укытучыларына 13 белгечлек тәкъдим ителде. Чаллы укытучылары күпчелек математика, башлангыч сыйныфлары, хезмәт, рәсемне сайладылар. Аларга яңа белгечлек буенча мәктәптә эш бармы? Татар теле быел ничек укытылачак? Карим Әхмәтова репортажында. Татар теле дәресләренең саны кимү турында узган көз билгеле булды. Эшсез калмас өчен татар теле укытучыларына яңа белгечлек алырга тәкъдим иттеләр. Курслар 6 ай барды. Менә бүген педагоглар диплом ала. Розалия Мөхәммәдиева хезмәт һәм рәсем укытачак. Үзен теоретик һәм практик яктан әзер дип исәпли. Безнең мәктәбебездә дәрес саны җитә. Минем үземә кабинетымда бар һәм 12 сәгать дәрес алып барырга мөмкинлек булды. Мәгариф идарәсе башлыгы әйтүенчә, Чаллыда бер генә татар теле укытучысы да эштән кыскартылмаган. Курсларын тәмамлаучыларның барысы да яңа уку елына эш белән тәэмин ителгән. Татар теле дәресләренә килгәндә, быелда узган елдагы кебек 1-9 сыйныфларда атнага 3 сәгать, 10-11 сыйныфларда 2 сәгать күздә тотыла. Татар мәктәпләрендә исә дәресләр күбрәк булырга мөмкин. Туган тел дип ата-аналар нинди телне сайлый, шул телне өйрәнәчәкләр. Чагыштырмача ул 55% бала мәсәлән безнең мәктәптә татар телен сайлады, калганы 45% рус телендә. Шәһәр буенча ата-аналарның якынча 70% туган тел итеп татар телен сайлаган. Алар бу хакта уку ел ахырында гариза язганнар. 1 һәм 10 сыйныфларга килүчеләр исә туган телене сентябрьдә сайлаячак. Дәресләр санын һәр мәктәп үзе билгели. Мәктәп директорлары, педагогик коллектив, алар укыту планын сайлап ала, бу закон нигезендә, һәм шушы укыту планы нигезендә татар теленең саны билгеләнә. Ата-ана туган тел итеп татар һәм рус телләре түгел, башка бер телне сайласа, мәктәп аны укыту мөмкинлеген табарга бурычлы. Рим Әхмәтов белән Нарсултанов, Яңалыклар. Чаллыда беренче тапкыр Печән базар фестивале уздан. Бер мәйданга һөнәрчеләр, җырчы һәм шагыйрьләр, аш-су осталары җыелды. Бәйрәм Тукай яр буенда үтәргә тиеш иде, әмма көне буе яңгыр яву сәбәпле аның урыны энергетик мәдәният сараена күчерелде. Шуңа да карамастан фестивальдә катнашучылар да, кунаклар да күп иде. Казаннан да бик күп һөнәрчеләр килде. Печән базарының иң күңелле мизгелләрен хәбәрчебез Ләйсән Ханова күзәтте.
Энергетик мәдәният сарайы үзенчәлекле ярминканы хәтерләтә. Һөнәрчеләр үз куллары белән ясалган эшләрен тәкъдим итә. Кемдер курчаклар ясый, икенче берәүләр калфаклар, күн сумкалар алып килгән. Күп төрле үз киеме һәм яулыклар да бар. Bu tatar халкының işe yaşı, işteli kamırından pişirile, urama, ne şunday maturidik. Biz pişirip alıp kildik. Sizdeki pişen bazarına. Biz bu pişen bazarına tatar ornamentları bilen открыткалар һәм kitaplar için zakladkalar tatar ornamentları kullanıp ясаган менә şu материаллар белән эшләйбез инде. Пішен базары бітен Тукай шырынан болған, өзіміздің тамырларını білір үшін, аңлар үшін, кім екенлігімізді білір үшін, әлбәттә пішен базарлары уздыру керек. Яулык бәйләү серләре турында сәхнә турында мастер-класс. Балалар өчен айрым мәйданчыклар бар. Нәниләр үз куллары белән истәлеккә открыткалар ясап алды. Теләге булганнар зур казаннан пулау авыз итте. Пешен базары фестиваленә килүчеләр өчен монда лотерея уены да оештырылды. Бары тик киемдә миллиард орнамент белән килергә һәм махсус билетны алып, тартмага салырга гына кирәк иде. Шулда Пешен базары фестивален үткәрүдә мәдәният идарәсе ярдәме белән Эврика мәдәни үзәге Ак калфак хатын-кызлар оешмасының шаллы бүлеге татар яшьләре форумы башлап йөрде. Татар халкының иң матур сыйфатларын, иң матур гореф-гадәтләрен бер мәйданга җыю һәм үзе шуны халыкка тәкъдим итү безнең Чаллы шәһәрендә бик кирәкле эштер дип уйлыйбыз. Киләчәктә инде Алла бирсә, һава торышлары әйбәт булып, урамда тагын да җәелдереп, тагын да күбәйтеп, зуррак масштаб белән эшләрбез дигән өметләребез бар. Фестивальнең тагын бер матур максаты татар яшьләрен берләштерү, традицияларыбызны яшь буынга җиткерү. Алар өчен махсус лекториялар да каралган иде. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Җиңү паркында Курбан бәйрәме уңайына үзенчәлекле акция үтте. Нехсан Хәйрия фонды вәкилләре балаларга шартлар тараттылар, баллы мамык белән сыйладылар. Шундый ук акция 2 көнлек Тукай яр урамында оештырылган иде. Анда 100дән артык бала катнашты. Фондның оешуына әле бер генә ел мөселман егетләренең изге гамәлләре турында алдагы сюжетта. Шарлар күтәреп килүче егетләрне балалар тиз күреп өлгерде. Шул арада уратып та алдылар. Төрле төстәге шарларга Курбан бәйрәме символикасы ясалган. Мондый бүләккә һәркем шат. Приятно, вообще, даже как-то неожиданно. И так дети обрадовались, он с шариками же стоят. Чувствует, что праздник. Курбан бәйрәм белән. Ихсан фонды Сидоровкадагы Ихлас мәчете һәм мөхтәсибәт каршында эшли. Алар халыктан кергән садака акчаларын ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә тараталар. Бу ятимнәр, караучысыз калган картлар, авыру кешеләр. Шул рәвешле әлеге изге күңелле егетләр ислам диненең асыл якларын халыкка күрсәтәләр. Безнең динебезнең күркәм ягын, иминлек ягын күрсәтеп, инде матур ягын күрсәтеп, шундай тиге бүтән шәһәрдә яшәүче кешеләр өчен дә бәйрәм форсатыннан инде аларның да кәефләрен күтәрер өчен әлхәмдүлилләh үзегез күреп тордыгыз, балалар бик шатланып кабул итеп алдылар. Әлхәмдүлилләh кызыксына башлыйлар, ни сәбәпле таратыла. Акциягә Чаллының Ихлас 30 имәни тәүбә мәчетләре ярдәм күрсәткән. Киләчәктә әлеге эшкә башка мәчетләрдә кушылыр дип ышана фонд вәкилләре. Бу ел көннәрендә алар укучы балаларга мәктәп кирәк-яраклары тупланмасы өләшергә әзерләнәләр. Рим Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән-имин булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Смартфон Honor 10 128 гигабайт. Выгодный кредит 0024 и планшет в подарок. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой. Хыялларыгыз Кама коммерция банкы белән тормышка аша. Тулырак белешмәләр банк бүлекләрендә.